Ольга торт ясау белән мәшгуль, хәзер үзмәшгуль булып теркәлгәч, аның заказлары тагын да арткан. Ясаган тортларын кондитер әйберләрен социаль челтәрләргә дә куйган. Шул рәвешле үз-үзенә реклама ясый ала ул. Үзмәшгуль булып теркәлгәнгә кадәр ул тортларны алдан гаиләсенә, туганнарына ясаган. Учила мама. Барысына да әнием өйрәтте. Аннан соң интернеттан төрле мастер-класслар карадым. Кунакка да үз тортыбыз белән барабыз. Телефондагы кушымтаны ачам, барлык татлы ризыкларны да ясыйм. Һәммәсен дә шул кушымтага кертәм һәм физик затка җибәрәм. Декрет ялында утырган яшь әни өчен үзмәшгуль булып теркәлүнең тагын бер өстенлекле ягы салымны ул телефондагы кушымта аша гына түли. Әле анысында заказ булганда гына. Салым ставкалары түбән, өстәвенә дәүләттән дә ярдәм бар. После регистрации Теркәлгәчтән соң салым түләү өчен 10 000 сум акча бирелә. Бу бик әйбәт. Бер куяда барып йөрүсе, кәгазьләр тутырасы түгел. Мәсәлән, социаль яклау идарәсенә балалар өчен белешмәләр кирәк булса, шулай ук учетка куярга кирәк икән. Кушымтада барысы да күрсәтелгән. Мин теләсә нинди вакыт өчен табыш алганыма белешмә ясый алам. Ул 3 ай, 6 ай булсынмы, шул яктан да бу бик җайлы. я могу сформировать. На сегодняшний день у нас в районе... Бүгенге көндә район буенча 852 кеше үзмәшгуль буларак теркәлгән. Кешеләр хәзер үзләре теләп актив рәвештә теркәлә. Яңа салым режимына күчүчеләр арасында көнкүреш хезмәте күрсәтүчеләр, чәч тарашлар, тырнак ясаучылар, автосервис хезмәтендә, машиналарга ремонт ясаучылар, биналарны төзекләндерүчеләр, төзелеш эшләрен башкаручылар бар. Ремонт автомобилей. Һөнәри табышка салым түләү республикада үткән ел пилот проекты буларак кертелгән иде. Быелдан аңа Россиянең тагын 19 төбәге кушылды.